Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Урта Терешко авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Алтынбаева Гөлшат Камил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Сания Кәррамовна Юмангулова, яраткан тормыш иптәше Рамил, балалары Даниэль, Диляра һәм Динар, апасы Лилия гаиләсе белән кытлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. 35 ел элек әниебез Сания Кәррамовна һәм мәрхүмәтебез Камил Сафиуллович Юмангуловлар гаиләсендә көтеп алынган яраткан балалары, кызлары Гөлшат дөньяга аваз сала. Исемен дә җисеменә туры китереп балабызга биргәнбез, дип дәвам итә үз язмасын Сания апа. Ул гомере буе Гөлшат булып, үзе дә, тирә-юньдәге кешеләрне дә яшәтергә ашыга. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Үз юлында булачак тормыш иптәше, кадерле киявебез Рамилне очратып, матур гаиләләрендә кырдылар. Бер-бер артлы безне сөендереп, якты дөньяга 3 балаларын да тудырдылар. Бүгенге көндә бер-берсен яратып, хөрмәт итеп, Сызрань шәһәрендә яшәп киләләр. Кадерле, яраткан хатыным. Бер минутта буш булмаган тормышыбызда әйләнеп, балаларыбызны тәрбияләп, әкренләп һаман дөнья куабыз. Тик дөньяны куып җитеп тотучылар безгә кадәрдә, бездән сында булмаячак сөеклем. Шуңа күрә бәйрәм хөрмәтенә бер мәлгә генә туктап алып, ял итеп, сирәк әйтелә торган сүзләремне җиткерим. Алтыным, Гөлшатым, рәхмәт сиңа мине гел аңлап, гел яратып, назлап, кирәк киңәшләреңне биреп матур яшәгәнең өчен. Син мине чын мәгънәсендә бәхетле ир итә алдың. Ә бәхетле булыр өчен тәхет кирәкми. Аның өчен тату гаиләдә исән балалар үстереп, иркә кочакка кереп, сыенып, яратып, яратылып яшәү җитә. Бу барысы да минем тормышта бар әйберләр. Шуңа ихластан сине кытлап яратам дип әйтәсем килә. Сөекле, яраткан хатыным. Бу тормышның җилдавылларыннан елларында саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Янашымда сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Яраткан кызым, сөекле сеңелем. Шундый җылы сүзләр синең хакта ишетү безне шатлыкка сала. Димәк, тәрбиябез бушка китмәгән. Син беләсең, безнең гаилә эш сөючән. Шундыктан син үзең дә шундый тәртипле, тырыш гаиләгә кияүгә чыктың. Балам, алга таба да киявебез белән безне шатландырып матур гомер итегез. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы, бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синнән дә күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Гөлшат Камиловна, якыннарыгыздан сәлам буларак матур җыр кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Күзләреңнән нурлар ташый, хыял уйларың акрынлап чын була башлый. Шатлык җанда, якыннарың янда, һәр ел шулай кабатлана. Күңел кирлегеңне, япь-яшь күңелеңне ясын иде шулай сакларга. Бүген синең туган көнең, бәхет саулык теләгем, яшь булсын йөрәгең, яныңда булсын димен, ачар күңел серен җан сөйгәне. Бүген синең туган көнең, тагын ниләр теләргә. Бүген синең көнең, бәхет
kadirli. Жылы hisler gül artırıp dursun kaderini.